Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Teala'ga yakınayta тұрған бик күп ғәмәлләр бар. Шушы ғәмәлләр арасында айрылып тора торган Курбан ғәмәле. Курбан ғәмәлен үтәгән вакытта, Курбанның арыбызны шалган вакытта, без Аллаһ Теалa'га якынаябыз. Якынайып, без Аллаһ Теаланың рәхмәтенә ия була алабыз. Һәм Курбанның шалган вакытта үтәләргә тиеш булган шартларның берсе ул кадерле булган, кыйммәтле булган, сезнең өчен дәрәҗәле булган курбаныгызны Аллаһ Теала хузурына, Аллаһ ризалыгы өчен фида кылу. Ягъни курбан шалып, башкаларга шатлык, сөенеч китерү, башкалар белән үзеңнең малларың белән уртаклашу дип килә. Курбан гамәленә, курбан шалуына biz китерә алабыз. Дия, я сыер, я сарык, яки кәҗә хайваннарын. Сыерны 2 яшьтән алып шала алабыз, 7 кешедән рөхсәт ителә. Кәҗә белән сарык булса, ул да инде бер сарык яки бер кәҗә 1 кешедән шалына. Һәм дия дә шулай ук, ул 7 кешедән шалына торган булып санала. Аллаһ Теала инде курбан шалганда без иң мөһим шартны онытмаска тиешбез. Аллаһ Теала кадерле булган, чын күңелдән чыккан гамәлне генә кабул итә икәнлеген. Шуңа күрә инде курбаннарыбызны шалганда тукта әле ите күбрәк, тукта әле күбрәк булсын дип уйлау түгел, Аллаһ ризалыгы өчен кадерле булган, сау-сәламәт булган, кимчелекләрдән ару булган сау-сәламәт хайваннарны курбанга китерсәк, ул вакытта Аллаһ Тәала алдында ул курбаннарыбыз безне гөнаһлардан арындырыр. Кайбер кешеләр шикләнәләр. Шалым микән, юк микән? Әле кризис килеп җитәчәк, акча кирәк булачак. Шалым микән, юк микән дип икеләнәләр. Кануннар буенча Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрен берсендә әйтә, шуннан да нисап халәтенә җиткән кешенең курбан шалуы ваҗиб дәрәҗәдә. Һәм курбан шалуы белән Аллаһ Теаланың бәрәкәтенә ия булырга, һәм бигрәк тә курбан шалырга тиешле булган кешеләр, ул да инде шушы матди яктан нисап халәтенә җиткән. Икенчесе ул инде сәфәрдә булмаган, ягъни яшәгән җирендә булган кеше, мусафир булмаган кешегә һәм азат булган кешегә дә ваҗиб дәрәҗәдә булып санала, ягъни үтәсә савабы күп була, Аллаһ Тәаланың рәхмәте, бәрәкәте күп була. Әгәр дә үтәмәсә, гөнаһ булып язылыр. Курбаннарыбызны чын күңелдән үтик. Аллаһ ризалыгын өмет итеп, һәм курбаннарыбызны китергән вакытта, шалган вакытта, аларны эш-илешкә бүлсәк бик күркәм булыр. Пәйгамбәрбез әйтә, эштән берлеше мохтаҗларга таратыгыз. Эштән берлеше туганнарга, якыннарга, күршеләргә таратсагыз күркәм булыр, һәм эштән берлеше гаиләгә калдырсагыз да була. Яки бөтенесен таратсагыз да савабы һич шиксез бик шактый күп булыр ала бирсә. Аллаһ Теала кабул итсен. Изгелекләр белән шушы бәйрәм көннәрен мул кылыйк. Туганнар белән җирешеп, туганнарга курбан өлешләрен китереп, Аллаһ Теалага якынаярга насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.